Сәлем, достар! Ниһаят, Атайсал проектының соңғы нүктәһе баш калабыз Өфөлә. Проект «Моя малая родина Атайсал» в прямом смысле охватил всю нашу республику. Я нахожусь на форуме Атайсал. И мы приехали в Дюртюли. И мы с вами в Туймазах. Мы находимся в Кармаскалинском районе. Мәләвез, Қаршы ал. Атайсал муниципаль формы Баймакта. Минем исем Атайсал, ул минем гаиләм. Әсәем, атаем һәм минем агаем. Минем йөгереп йөргән урамдарым, мине үстергән җир. Свой дом, родная улица и родное село. Атайсал битендә туган төяк. Уны бер яратып һөергә тиеш. Интересно, чем пахнет родина для участников форума Атайсал? Бұл менің ирандық таударының еті. Менің Атайсал Баймак кетін хатırladı. Напоминает вот этот запах, вот этот приятный аромат детства, покос, наверное. В каждом листочке спрятаны специальные вопросы. Интересно, смогут ли участники форума ответить на них честно? Модно ли быть меценатом? Меценатство – это не мода, это должно идти от души. Любой меценат должен делиться своим, скажем так, то, что он нажил и может тем, что поделиться. И это благо ему вернется, надеюсь, многократно. Сажаря – генеалогическая летопись. И сегодня вместе с нашими меценатами мы создадим такое дерево с крепкими корнями, тамыром. Безнең ямцыкта кызыклы һораудар ята. Берәүһен һайлап җавап бирегез. Карайгы инде һорау эләгер икән. Сез нимә менән иң ныгы горурланаһыгыз? Иң ныгы мин нимә менән горурланам? Ошы тормышта яшәгәнем менән горурланам, әсәй булганым өчен горурланам. Башкорт халкы менән горурланам, уның тарихы менән һәм уның үзенчәлекләре менән һәм уның рухы менән горурланам. В каждый район съезжались представители соседних округов. И каждую точку освещали наши крутые коллеги-спецкоры, которые пообщались с участниками, узнали все последние новости и познакомились с меценатами. Ну а теперь моя очередь! На площадке Тамыра всегда весело и шумно, потому что здесь работают парк, клуб и почта. Настоящий Атайсал! Атайсал! Туган халкым, Атайсал йөрәк йөрәк. Атайсал хәтер Йырла, микрофон. Атайсал туган ерем, Атайсал туган халк. Гонорарды кайдан алырга? Атайсал йөрәк ерем. Атайсал хәтер якын. Мин йырлаган юк. Түгел, әйе икесе. Давайте напишем своей родной родине желание. С удовольствием. Үзем агас эшкәртү эшендә булгас, күбрәк яшел урман булган. Атайсалның үтешен сәскәтүен теләйм һәм шуның өчен бергә яшәп эшләргә кирәк дип уйлыйм. Иң мөһиме бұл тормышта һаулык кешегә кирәк. Счастья всем жителям нашего родного края. Крепкого здоровья. Һәрбер эшләгән эшнең дәвамы булырга тиеш. Һәм атайлардан калган гореф-гадәтләрне дәвам иттерүчеләр буларак бик уңышлы һезгә эшләргә һәм укырга, яшәргә һәм теләктәр әйтәм. Туган ерем мәңге яшәһен. Проект «Моя малая родина Атайсал» показал и доказал, что помогать родной земле может каждый. Ведь кто, если не мы?